Күрмісіз Дүния студиясын қараулы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябызда кунакта Австралиянең Аделаида шәһәреннән килгән милләттәшебез Сафия ханым Вәли. Сафия ханым, хәерле көн, хәерле иртә, хәерле кич диек, чөнки безне тәүлекнең төрле вакытында карарга була. Хәерле көннәр. Ничек килеп җиттегез Казанга? Казанга әйбәт кенә килеп җиттем. Мен һәр елы монда киләм. Монда удай 5 ел булды. Казанга күңелем тарта да. Җайда монда киләм, кышта Австралиягә кайтам инде. Монда мен хатын-кызлар форумына чакырган идем, шуңа килдем. Әйбәт кенә ял итеп, эшләрен бетереп йөрәм инде. Җәйне Казанда уздырасыз инде, Алла бирсә. Җайны монда уздырам, бик матур. Сафия ханым, менә Австралия белән Казан арасы якын ара түгел, ничә сәгать очып киләсез? Монда төрлечә була. Инде кайчакларда 24 сәгать, кайчакта 28, кайчакларда 23 сәгатьләр була. Теге төрле һава юлларына карап. Инде 2 көн юлда самолет алыштырамыз. 6 сәгать, 8 сәгать шулай булып 2 көнгә килеп җитәм инде. Менә Казан сезнең нәрсәсе белән үзенә тарта? Казан безнең инде тарихи ватанымыз, тарихи изге шәһәрimiz. Бүтән яктан мине тарта. Казан дисә мен инде өйемне ташлап, туганнарымны ташлап Казанга йөгерәм инде. Менә сез ишле балада Кытайда туып үскән кеше бит. Гаиләгездә 13 бала булган, шуның 9-ы исән сау. Әниегез белән бергәләп, әтиегез белән сез Австралиягә күчкәнсез. Менә Кытайны калдырып Австралиягә күчкәнгә үкенмисезме? Үкенмәймез, без бала чактан үзебез исемизне белгәннән әти-әни безгә үзенең бабаларының туган ягы Татарстан икәнлегенә, үзебезнең татар икәнлегебезне безгә тәрбияләп, аңлатып үстерде. Бала чактан без китәргә үзебезнең тарихи ватанымызга дип үстек инде. Шул сәбәптән дә Австралиягә киттек. Россиягә безгә юл чыкмады ул чакта. Австралиягә юл чыккач инде бәлким Казанга, Татарстанга кайтамыз дигән өмет белән шул җир шарының астыңгы кабатына китеп бардык инде. Әниегезнең Казанга килгәне булмагандыр бит? Килде, әнием 2 мәртәбә килде. 93 елда мен өзем алып келдем, 3 ай бүтән дөньяны әйләндереп, кездереп, Татарстанга үзенең бабаларының туган ягына, әтиемнең туган ягына барды. Бик шатланып кайтты. 2нче мәртәбә 2007 елда келді татар конгрессіне. Ол вакытта Шәймиев әфәнде белән күрешеп кайтты, бик яратты, бик шат булды килгәнне. Без әниемне алып килеп туган ягын күрсәткәнебезгә үземә дә мен шатмын. Савап эшләр дип уйлыйм инде. Менә әниегез, әтиегез сезнең апас һәм Күкмара якларыннан, менә ата, баба нигезе шунда туып үскәннәр бит инде, андаларның кіндік каннары тамган бит бабаларның. Ул якларда буласызмы? Булам, мен һәр елы булам. Мине бик шулай хөрмәтләп каршы алалар. 5 ел менә һәр ел келәм, һәр ел мине шулай чәк-чәкләр белән балалар концерт куеп, бүтән район башлыклары, авыл башлыклары, мәктәп мөдирләре каршы алып, хөрмәт итеп каршы алалар инде. Мен бик шатмын. Якташлар итеп кабул итәләр инде. Якташлар дип шулай хөрмәтләп кабул итәм. Мен бик рәхмәтлемен аларга. Бу елда да мен Рауия ханымга айттым, мен өткән ел келдем, алай зор итеп каршы алмагыз инде. Бил мен өзең генә барып кайтам дисәм, ярый кил диде. Барсам бүтән чәк-чәге белән капка алдында көтеп торалар шулай. Хөрмәтлиләр, бик рәхмәтлемен аларга. София ханым, менә сез бит инде Аделаида шәһәрендә яшисез, Австралиядә. Менә күпме татар бар бүгенге көндә шушы җирлектә? Бу сүзләр күбесе сезнеке инде, сезнең нәсел. Бу күп мәртәбә кабатланган сүз. Инде без нак санын санап чыкмадык, ләкин 400-500 атрafында бар, инде 400 Аделаид каласында безнең татар башкорт җәмгыятенең агзалары. Күбесе вәлиләр нәселе инде булар. Без менә 200-гә якын вәлиләр нәселе. Садрилар нәселе. Садрилар нәселе, вәлиләр нәселе, аннан башка тагы да бер канча гаиләләр бар инде. Сафия ханым, менә нинди эшләр башкарасыз Австралиядә? Татарлыкны саклап калуда, телне саклап калуда, үзара аралашуда, татар гаиләләре төзүдә. Biz indi 35 yıl Avustralya'da menə barğan yıldan başlap
гаилә мәктәбен ачтык, якшәмбе мәктәп. Ул минең зур апам, сиңел апам өендә башланып китте. Менә бу ел 35 еллыгын тәбрикләде, хөкүмәт аңа сертификат берде. Үзен мәктәп, хөкүмәт мәктәбенең санында бар. Безнең татарчамыз гаиләдән башланды. Әти-әнинең тәрбиясе белән, әти-әнинең өйрәтүе белән татарчаны без онытмадык. Безнең татарчамыз менә инде хәзерге заман яңа татар әдәбиятына охшамый. Безнең бабаларымыз Борынгырак сүзләр белән Бурын сөйләшә. сүзләре Токайның замандашы минең бабам. Шул Токай замандагы телләр белән без инде Кытайда миллиард Кытайның арасында без аны саклап калдык. Хәзер океанда яшәгән инглизләр менә без бер тамчы су кебек океандагы. Шулай инде. Без аны инде инглизләрнең эченнән дә айырып чыгып бутамыйча саклап келәмез, Аллага шөкер инде. Балаларымыз да татарча белә. Инде алдагы балаларның татарча саклануы инде безнең балаларымызга бәйләнешле инде. Алар ничек саклыйлар? Без үз вазифамызны көчебез җиткәнчә үтәдек. Үтәбез дип әйтәм. София ханым, менә бит инде мәчетегез бар, татар мәчете, шулай бит? Сабан туйларны оештырасыз, кыш көне без сабан туйга барып кайда безнең Татарстан халкы артистларыбыз бит. Монсы да бит инде зур әйбер. Менә сезгә хөкүмәтнең ярдәмен туясызмы сез андагы хөкүмәтнең? Туябыз. Без беренче сабан туйны ясаганнан башлап безгә Австралия хөкүмәте ярдәм итә. Һәм үзләре дә килеп шулай шатланып безнең oyunumuzга сабан туй спортларына кызыгып катнашып уйнап кайтады. Сезләр бәлким күргәндерсез, һәр елгы сабан туйда хөкүмәт кешеләре килеп, тәбрикләп, безне хөрмәтләп, шулай сабан туйымызны хөрмәт итә. Башка төрки милләтләр дә килә, казак, өзбәк, уйгыр, түрек дигән шикелле. Аннан башка инглизләр дә килеп катнаша безнең сабан туйларыбызга. Шулай хөрмәтли, ярата, үзләре дә кушылып бергә уйнап китәләр алар инде. София ханым, сез бит үзегез укытучы кеше. Әйе. Үзегез 7 тел беләсез бит. Балаларга да менә шушы телләрне төшендерергә тырышасыз. Башка милләт балаларына да үзебезнең татар теле белән якын әйтәсез. Шул вакытта әле шигырьләр язарга да вакыт табасыз. Берничә җырыгыз да бар хәзер. Фән абый башкаруында, Фән Вәли Әхмәтов башкаруында халкыбызга ул ишетелде инде. Әнигә багышлап яңа китапта нәшр итәргә җыенып йөрисез икән. Әйе. Ничек вакыт табасыз? Инде вакытны табарга тиешбез, берәр эшне эшләйин дип үзең хыяллансаң, инде шуңа вакыт чыгарырга тиеш. Мине шигырьләремне мен шагыйрь дип үзем әйтмим, инде йөрәк хисләремне генә кагазга төшереп, мин соңгы буыннарыбызга, балаларыбызга шул саклаган татар сүзләре белән калтырарга гына уйлап яздым. Инде әни китабы булса, безнең бабаларыбызның һәм җиткә сибелгән татар гаиләләренең тарихы инде ул. Яңгыз безнең генә тарих түгел, бүтән җиткә сибелгән Кытайдагы татарлар, башка җирдәге татарларның тарихына кагылган китап бул инде. Алла буйрса, бу ел басылып чыга дип өмид итәмен. Ул инде безнең балаларга истәлек булды инде. Әлбәттә. София ханым, менә безнең әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Менә безне карап утыручы милләттәшләребезгә, дөньяга сибелгән татарларга, шушы дөньяга сибелгән татарның бер баласы буларак әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булар? Минең теләкләрем инде без татар милләтен саклап калар өчен, бигрәк тә үзебезнең телне саклап каларга тиешбез. Нинди милләтнең арасында булса да без әти-әнидән калган телне сакларга, динне сакларга, милләтне сакларга, читтә яшәсәк тә безнең бер кишилек бурычыбыз дип хисаплап, телебезне сакларга без тырышабыз. Инде Татарстанда яшәгән бүтән милләттәшләремә теләгем үз телен гаиләдәге әти-әниләреннән өйрәнеп, балаларга өйрәтеп, телне сакларга мен өмид итәмен. Тел булса, дин булса, безнең дәүләтебез көчле була, милләтебез көчле була. Тел булса, дәүләт саклана дигән өмидем бар минең инде. Амин, шулай булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Австралиянең Аделаида шәһәреннән килгән милләттәшебез София ханым Вәли булды.